Bir zaman vardım Pişen bazarına, onda min taptım ozluk yazarıma. İrte birlen oynamakta bu bazar, koya baksan onda tulgan sövdeger. Koysu sotmaktadır, koysu ola, Birisi aldı. şunda birisi aldana. Eşik alo. Koy bol bol. Birdiler bir kvadratның meydanын табарға. Сен таптың, ә мен юк. Ойнашқан жерде Саньканы юллау, ізлеу, табу үмітсіз бір іш еді. Давай, сюда, сюда. Sen sizge бірнеше сұрауғана беріп кетекші. Ялқын журналы. Селем, қайырлы күн, Милеуші, тағым бір қат. Исәнмісіз? Әссәләму ғалейкум. Қайырлы күнләр, исәнмісіз? Біз Ялқын журналынан келген едік. Сені әзірек сұраштырып алайық әлі. Сәлем. Сенің исемің нешек? Ленария келшімінде. Сәлем. Бірнеше сұрау беріп алайықшы. Ялқын журналы. Benim için bu elbette birinci şaram, katnaşımın birinci şarası. Niştiyo etirge kerek, üzerinin işlerine aşık kişiler. Şulaydır diye bilemeydim. Tanışlar bilen görüşür için bir sebep. Yaxşı sebep. Ой, печень базары Абдулла Тукайский сразу. Benim için? Elbette. Min Peşen Bazarı bilen en birinci günlerinden 2013 yıldan Pişen bazarı ol benim için bazar. Şunday milli mühit hem kişiler bilen aralaşu, tanışu orana şunday. Hem Tatar cemaatçılığı. Менә шушы Пешән базары фестивален эшләүче кешеләр командасының күңеле. Бу шәһәрчә, бу заманча, бу татарча. Ну, элеккеден алынгандыр инде бу имештер. Элек Пешән базары булган бит инде. Шул нидә уйнарга булганнар, шул исемдә. Мөгаен моның тарих белән бәйледер мөгаен. Шойдыр дип уйлыйм. Халыклар килгән эннәрмендә элекке атлар белән, терлекләр белән сәүдә иткәннәр. Ну, шунда тирә-юньдәге крестьяннар алып килгәннәр печән дип уйлыйбыз инде без. Pişen bazarı deyip Tokay eserinden atıla. Kaşe bistesinde kaşeler de asıramıyorlar indi. Şu an kadar pişen bazarında pişen de satmıyorlar. Biz için pişen bazarında pişen satılmıyor. Heybet, geceler yoktur. Пешән сатыла. Var mı ne? Бәйе. Biz kurmadık. Аның белән фото төшеп була, сатып алып була. Satıp da alıp bulayım. Әйе. Вот мен дә шуңа килгәнем. Әти Пешән алып кайт дигәне. Белмим, мен дә шул нине эзләп йөрим әле. Шу сорауга җавапны. Чөнки пешән аны бүтән җирдән сатып алып була. Pişen satıla, hazır bir internetten aşağı, internet aşağı. Az getirip bir helal arcanlı olsun. Мен қалса, пішен базары ол тегі недедер бір зур әйбірге генә бәйленген шара түгел. Шуңа күрә ничектер бір әйбердән башка пішен базары түгел дип әйтү бик кыен миңа калса. Шуңа күрә җавап бирә алмыйм бу сорауга. Халыктан башка инде. Теге пішен базары күреп торасыз, монда сату да бар, сөйләшү да бар, уку да бар, музыка да бар, бию да бар. Шундай күп яклы шара булгач, бір әйбергә генә бәйләп калдыру ничектер шитен миңа мәсәлән шәхсән. Ну, хәзерге Пешән базары мөгаен дизайнер әйберләреннән башкадыр. Һәм чөнки күп кеше шуның өчен генә килә монда. Нидер татар орнаментлы, татар бизәкле әйберләр сатып алыр өчен.
Bu festival bir atna davamında barga tiyиш. 2 gün ol bek az. Nичек дип әйтим, менә монда күбесе чыгалар сатып алган товар белән тоже. Вот, менә именно монда чыгарга кирәк шушындый, әгәр оештырылган икән, эшмәкәрләр кайсы үзләренең эшләрен күрсәтергә, үзләренең эшләгән товарлары белән чыгарга тиешләр. Бәлки пространство кичкенәрәктер анда. Ничектер киңәйтсәң булыр да ясый. Ләкин минем өчен ничектер уңайсыз авылдан килгәч, җир йөзендә 8 миллиард кеше яшәгәнен онытам мин. Кайбер вакыт анда искә төшә. Кимчелекләр һәр нәрсәдә бардыр, ләкин кеше ике төрлегә аерылады дип уйлыйм. Кемдер гел уңай бер генә күреп йөри, кемдер кимчелек кенә эзләп йөри. Мин кимчелек эзләүче түгел. Булса да аларны күрмәдем. Мин Англиядән килдем һәм минем исемем Мәрьям. Ничә яшь сиңа? 6. Менә бу матур калфагыңны сиңа кем тигеп бирде? Кем ясап бирде? Мин ясадым. Син ясадың? Кайда ясадың? Анда. Анда сезнең мастер-класс булдымы әллә? Ustaxana булдымы? Нәрсә эшләдегез анда? Biz митикler ясадык. Ошыймы сиңа печән базарында? Әйе. Тагын киләсеңме? Әйе. Әле өлгермәде аптыратырга үземне печәннең юклыгын аптыратты инде үзрәк. Мин беренче тапкыр печән базарында. Сәер шуны. Елмаймыйча әйтим әле, вообще сәер. Кешенең шулай күп булуы. Менә ничектер күз алдыма китә алмаган идем, ничек узыр ул печән базары, кеше килерме, юкмы дип, монда һәрвакыт кеше килә, кызыксына, карый, менә шулай яхшы үтүе мине ничектер яхшы яктан шаккатырды. Шәхсән үзем юк. Сездән интервью алырга җыенам. Әйдәгез. Исәнмесез, сезне манзара тапшыру бер şey. Камал театр бер şey. Нишләп йөрисез монда? Без менә сезнең ише кешеләрдән интервью алырга килдек әле бирегә. Siz yatıp yal iken kişiye gelip beyleni ol edepsizlik sıfatı diye bilemezsiniz mi? Уйлыйм инде, ләкин эш шуны сорыйм, нәрсә эшлисең? Siz bik kıyı jurnalist, okuyorsunuz mu, mektebini tamamladınız mı? Бүгенге көндә мин магистратурада белем алам, Ялкын журналында эшлим. Subhanallah, sizge min oğuşlar dileyim. Рәхмәт сезгә бик зур. Мин дә сезгә бик зур уңышлар телим. Rahmet. Исән сау булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә Галимҗан Галимов, киләсе очрашларга кадәр. Рәхмәт бик зур, яме. Исәнлектә. Яхшы, рәхмәт сезгә бик зур. Рәхмәт сезгә бик зур. Исән сау булыгыз. Күп итеп сатыгыз, акча эшләгез. Рәхмәт. Яхшы, рәхмәт сезгә Миләүшә бик зур. Рәхмәт. Исән сау бул. Ялкынның сайтында карарсың, Алла бирсен. Шулай итеп, дуслар, Ялкын журналының печән базарындагы кичкенә генә репортажы тәмам. Минем исемем Зилә. Сау булыгыз.